Şollı TV kanalında Яңалыклар программасы студияда Рөстәм Асадуллин, хәерле кич. Минзәләдә ике парашютчының гомере üzülде. Сәбәпләре нидә? Тәндәге миңнәр куркыныч булырга мөмкин. Бүген Россиядә меланоманы ачыклау көне. Тәвә кушлары айрыла, ә бүреләр гаиләсе ишәя. Җәйен Шаллы зоопаркында нинди үзгәрешләр бара? Минзәле аэроклубында ике парашютчы вафат. Шуларның берсе Шаллыдан. Алар 4000 метр бейеклектән 1600 метрга кадәр ирекле төшү күнегүн башкарган. Парашютларның ачканда спортчыларның берсе икенчесенең ачылган парашютына очып керә. Нәтиҗәдә икесе дә аңын югалта һәм җиргә запас парашютта төшәләр. Ирекле төшү күнегүен 7 спортчы башкарган парашютларын ачкач, төркемдәге вәкилләр ике парашютның буталганын күрә. Нәтиҗәдә җиргә килеп төшкәндә алар авыр җәрәхәтләнә. Берсе ашыгыч ярдәм күрсәтү машинасында вафат була, икенчесенең гомере реанимациядә өзелә. На месте осмотра место происшествия был произведен уже. Там изъяты предметы, необходимые документы были изъяты. В настоящее время ждем заключения внутренней комиссии самого аэроклуба с привлечением специалистов ДОСАФ России, а также заключение судебно-медицинских экспертов. Вскрытие сегодня было только. Әлеге вакыйганың нечкәлекләрен ачыклау өчен аэроклуб җитәкчелеге айрым тикшерү үткәрә. Вафат булган парашютчыларның тәҗрибәләре шактый була. Аларның һәрберсе 600 тапкырдан артык сикергән. Ситуация пока оценивается как ошибка парашютистов. Притом мы оцениваем пока предварительно как грубо, идет следствие. Погодные условия, авиационная техника, инструкторский состав. Все было штатно, согласно нормативным требованиям и документам, регламентирующим нашу деятельность. Тикшерү дәвам итә. Хәзер Минзәлә аэроклубының эшчәнлеге туктатылып торылды. Парашюттан сикерләр кайчан яңартылыр, әлегә билгесез. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бүген Россиядә бушла меланоманы ачыклау көне. Тәндәге шиш миңнән барлыкка килергә мөмкин. Онкологик шир соңгы вакытта еш күзәтелә башлады. Меланоманы иртә ачыклаган очракта дәвалап була. Табибка кайчан мөрәҗәгать итәргә, авырмас өчен кояшта үзеңне ничек тотарга, Гүзәл Шигапова ачыклады. Бушлай тикшеренүгә 40 шәһәрдәшебез язылган, алар арасында Владимир Сорокин да. Ир-ат миңенең размерлары зурая башлаганга борчыла. Узнал, что сегодня акция идет, и решил проверить свою родинку на меланому. Потому что я боялся, что это по наследству. У меня мать умерла 64 года, у нее была тоже родинка, рано умерла из-за этого. Бәхеткә Владимирның миңе куркыныч түгел, шулай да ел сайын дерматовенерологка күренергә кирәк. Соңгы вакытта тире яман шире диагнозы еш куела, шуңа да тикшерергә теләүчеләр күп. Очень много случаев бывает, что не замечаем, что она растет или меняет форму. Вот решили прийти, посмотреть, показать свою болячку. Табиблар меланоманы иртә ачыкланган очракта дәваларга мөмкин дип кисәтә, әмма пациентлар нигездә соң мөрәҗәгать итәләр. За родинками надо наблюдать, свое тело осматривать. Если мы видим, родинка стала расти, появилась пигментация неравномерная, и черная, там разные цвета, и коричневые, появились субъективно, чешется что-то, побаливает. Обязательно. И вообще, какое-то подозрение, лучше обратиться вовремя, самое главное, своевременно обратиться к дерматологу. Кояш һәм ультрафиолет нурлары тирене зарарлы. Коену сезоны алдыннан табиблар дөрес кызыну кагыйдәләрен искә төшерә. Загорать надо обязательно только утреннее лучи солнышка до 10 часов утра. После 4 часов дня оно будет приносить пользу человеку. Нельзя ни в коем случае в дневные. Кызыныр алдыннан кояш нурларынан саклаучы крем сөртергә кирәк. Солярийга еш йөрүдә тире яман ширенә китерергә мөмкин. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Республикада санитар 2 айлык дәвам итә. Апрель айыннан башланып киткән өмә кысаларында Тукай районында административ комиссия авыл җирлекләре буйлап рейдлар уздыра. Административ хукук бузулар буенча төзелгән беркетмәләр нигезендә районның хакимият бинасында 5 комиссия узган. Анда административ комиссия белгечләре һәм хукук бузучылар катнашкан. Әлеге комиссияләрдә барлыгы 55 эш каралган. Шуларның 19 буенча 2,5 сум күләмендә штраф салынган. Калганнарына кисәтү ясалган.
Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциягә кайнар элемтә номерына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Шаллы зоопаркындагы хайваннар гаиләләрендә үзгәрешләр. Тәвә кушлары айырылса, бүреләр гаиләсе тулыланды. Вьетнам дуңгызлары да ишәйде. Зоопаркта тагын нинди яңалыклар бар? Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Тулпар ат спорт мәктәбендә яз һәм җәй айларында хайваннарның гаиләләрендә үзгәрешләр. Матур пар булып торган тәвә кошларын айырырга туры килгән. Кошлар арасында конфликт килеп чыккан. Ана кошның күзе җәрәхәтләнгән, мамыклары коелган. Әмма бу аерылышу аларга файдага гына диләр зоопарк хезмәткәрләре. Ата кошның тынычланганын көтәргә кирәк. 2-3 айдан соң инде страус үзенең күрсәтә башлады, үзенең ирлеген. Ир кеше командир ратиш өйдә. А бу хатыны тыңламый башлады моны. Тыңламый башлагачтан аркасындагы йөннәрен, канатларын йолкый башлады. Анасын кызарып чыкты. Шунысын күзенә дә бәреп алды инде үзенең бурыны белән инде. Бүрләр гаиләсе 3 ай элек ишәйгән. Балаларның берсен Чаллыда калдырып, калганнарын Ижевск зоопаркына биргәннәр. Мать никого не хочет показывать, прячет, ходит, таскает. Поэтому спина рано появится. Вьетнам дуңгызы да территория буенча үзенең балалары белән йөгереп йөри. Сулыкка нутрилар алып кайтканнар. Алар да киләчәктә үрчер дип өметләнәләр. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, яңалыклар. Иртәгә Рамазан айының 7-нче көне. Шаллыда сәхәр ашау 1 сәгать 7 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу 19 сәгать 47 минутта башлана. Исегездән чыгармагыз. Ураза ул ашау ишедән тыелу гына түгел, барлык начар сүзләрдән һәм гамәлләрдән тыелу. Фарыз ураза һәр балиг үз акылында һәм сәламәтлеге булган һәр мөселман өстендә булган бурыч. Ул таң атканнан кояш баюга кадәр дәвам итә. Туткан уразаларыгыз кабул булсын. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтә, сезнең уразагызны ашказанына гына түгел, барча агъзаларыгызга тотыгыз. Ашказанына гына түгел, барча агъзаларыбызга, күзебезгә дә, колагыбызга да, телебезгә дә, кулыбызга да, аякларыбызга да. Барча агъзаларыбызга. Әгәр дә кеше телен сакламаса, аның ашка сусап йөрүендә Аллаһның хаҗәте юк. Әгәр дә телебез белән һаман да гыйбат сатып, яла ягып, кешеләрне сүгеп, акырып кычкырып йөргән Аллаһ Тәгалә без уразаны кушка тотканбыз. Бүгенге менә шулар, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Сау булыгыз. По совету дедушки, по совету мамы, ем пломбир советский. Вкусный самый. Пломбир советский. Вкус детства от компании «Славица». Лечение простатита и аденомы. Прием ведет врач высшей категории, кандидат медицинских наук. Урологический центр «Урамед». Звоните 49 22 10.